Исәмсез балалар, дәресебезнең темасы шәхес-ара мөнәсәбәтләрендә конфликтлар. Язучы Антуан де Сент-Экзюпери фикеренчә, аралашу бердән-бер чын байлык ул. Кешегә аралашмыйча яшәү бик авыр, әмма аралашу рәхәтлек биреп кенә калмый, кайвакыт күңелсезлекләргә дә китерә. Әгәр аралашу процессында үзара уртак кагыйдәләр бозыла икән, еш кына конфликтлар, низаглар туа. Латин теленнән тәрҗемә иткәндә бу сүз бәрелеш дигән мәгънәгә ия. Үзара аралашучыларның максатлары, мәнфәгатьләре, фикерләре, карашлары бәрелешергә мөмкин. Әлеге бәрелешләр шәхес-ара мөнәсәбәтләренең үзгәрүендә чагылыш таба. Тигез генә барган һәм ике як өчен дә күңелгә яктышлы арашулар көтмәгәндә, түзә алмаслыкка әйләнә. Ә кайвакыт хәтта үзара мөнәсәбәтләренең үзелүенә китерергә мөмкин. Ни өчен? Шәхес-ара конфликт һәрвакыт ике һәм аннан күбрәк катнашучының бәрелеше ул. Аларның һәрберсе вакыйгада катнашучы башка кешеләрнең мәнфәгатьләренә, фикерләренә һәм башкаларга каршы чыгып, үз карашларын яклый. Үз үсешендә конфликт эзлекле рәвештә бис баскычны уза. Конфликтлы хәл килеп туганда, анда катнашучылар үзләрен төрлечә тота алалар. Белгечләр төп 4 вариантны аерып күрсәтәләр: хезмәттәшлек, компромисс, качу һәм яраклашу. Алар ничек чагыласын? Хезмәттәшлек еш кына конфликтта катнашучы якларга зыян салмый гына килешүгә китерәчәк шишелеш эзләүгә юнәлтелә. Бу эштә тырышлык кую сорала. Конфликтның сәбәбен аңларга тырышырга кирәк. Аңа нокта кую өчен нәрсә эшләргә, ул нинди нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. Һәр хәлдә бу вариант сөйләшүләр алып баруны, үзара бәйләнешкә керүне, бер-берен генә аңларга тырышуны таләп итә. Компромисс беренче вариантка якын. Аерма барышында фикер төрлелекләрне җайлау өчен ике якның да ташламаларга баруы сорала. Мөгаен ике як та тулысынча үз дигәненә ирешә алмаячак, аның каравы алар аралашудан туктамаячаклар, бәлки үзара аралашуны ныгытачаклар. Әгәр конфликтлы хәлдә якларның берсе бер яклы ташламаларга бару юлы белән каршылыкларны йомшартырга омтыла һәм үз мәнфәгатьләренә баш тартырга әзер икән, бу очракта яраклашу турында сүз бара. Качу конфликтлы хәлдән аны хәл итмичә, ташламаларга бармыйча, үз дигәнеңдә тормыйча, ашыгыч рәвештә чыгарга омтылуда чагыла. Конфликтлар конструктив һәм конструктив булмаган төрләре аерылалар. Төп аерма шунда: конфликт конструктив булганда яклар эшлекле аргументлар кысаларында калалар. Алар арасында мөнәсәбәтләр әдәплелек шикләнеренә. Төп аерма шунда: конфликт конструктив булганда яклар эшлекле аргументлар кысаларында калалар. Алар арасындагы мөнәсәбәтләр әдәплелек шикләренә чыкмый. Конфликт конструктив булмаган очракта яклар үз максатларына ирешү өчен әллә нинди эшлеклеләргә баралар. Хәтта иң озакка сузылган конфликтта да иртәме соңмы нокта куела һәм шунда иң соңгы стадиясе конфликтның шишелеше башлана. Ул тулысынча яки өлешчә хәл ителергә мөмкин. Бәрелеш, инцидент үсешенә китергән конфликтлы хәлдәге кебек үк, соңгы стадиясында да нәтиҗәсендә 4 вариантта булырга мөмкин: буйсыну, килешү, конфликтлы эш гамәлләренә туктау, интеграция. Буйсынган очракта якларның берсе икенче як тарафыннан көчләп тагылган кагыйдәләрне тулаем яки өлешчә кабул итә. Килешү әйбәт талаштан начар сулык яхшырак әйтеменә бик тә туры килә. Конфликтлы эш гамәлләрне төрле сәбәпләр аркасында туктатып торырга була. Бу ике якның да уртак теләге буенча яисә сәбәп үзе югалу нәтиҗәсендә була ала. Конфликтта керүчеләрнең объектив сәбәпләр аркасында аерылуы да, мәсәлән, конфликтта керүчеләрнең берсе башка шәһәргә китеп бара яки башка мәктәпкә күчә, конфликт эш гамәлләрне туктатырга мөмкин. Конфликтның иң яхшы нәтиҗәсе интеграция була. Бу сүзнең мәгънәсе ниндидер элементларның бер бөтенгә берләшүен аңлата. Балалар, шуның белән дәресебезнең теория өлеше тәмам. Сезне практик өлешендә көтеп каламын.